Pars Media компаниясы тәкъдим итә. Мощь движения в энергии трех измерений. Транснациональная нефтяная компания «Укртатнафта». Без нас нет движения. Всю эту сдобу мы готовим своими руками. Здесь только качественные продукты, которые мы тщательно отбираем. А здесь все самое необходимое. Все для того, чтобы вы были счастливы. Бехетле. Счастье в доме. Алмаз Холдинг Зеркан компаниясы Россиядә 1993 елдан бирле эшләп, әйдәп баручы ювелир компанияләренең берсенә әверелде. Аңа бизәнү әйберләрен ясау тармагы, 70ләп шәһәр һәм регионда күпләп һәм ваклап сату, ломбардлар челтәре керә. Мәскәүдә, Плеста, Калугада, Костромада һәм Казанда Алмаз Холдингның җитештерү цехлары, Костромада Тапас фабрикасы эшләп килә. Ассортиментның һәр даим яңарып торуы, сатып алучыларның һәр төрле зауыгын канәгатьләндереп, заманча дизайн, онытылмаслык яңалык төсмере өсти. Уникаль эшләнмәләр ясап, безнең мастерлар классикадан алып авангардка кадәр төрле юнәлештәрдә эшлиләр. Безнең бизәнү әйберләре Россия күләм һәм халыкара күргәзмәләрдә куела һәм югары бәягә лаек була. Сезгә кыйммәтле ташлар кушып эшләнгән эксклюзив модельләр тәкъдим ителә. Шулай ук зур теләк белән индивидуаль заказлар да кабул итәбез. Киң ассортимент теләсә кайсы зауыкка туры киләчәк. Алмаз Холдинг гүзәллек дөньясына безнең белән. Николь Кидман и Брюс Уиллис, Кайли Минок и Робби Уильямс. Что объединяет этих людей? Это секрет великолепной голливудской улыбки. Мы готовы открыть вам этот секрет. Стоматологическая клиника «Таланит». Наш адрес – Парк Горького, санаторий Казанский, 1-й этаж. Телефон 737-752. ТНВ. Телевидение нового века. Первый в Республике Татарстан спутниковый канал. Более 6 миллионов зрителей по всей России. В зоне уверенного приема сигнала ТНВ Финляндия, Чехия, Турция, Казахстан, Эстония, Латвия, Литва. Расстояние не преграда. ТНВ. Телевидение новых возможностей. ГТРК Татарстан. Век 21. С утра до вечера. В будни и в праздники. В ногу со временем. Опережая время. ГТРК Татарстан. История продолжается.
Asıkma sabır. Min sabır etsem de, yıldızlar sabır etmez dip korkam. Taң ata başlauga, birem yukka çıgırlar da, sen tagın mиңа алар хакында сөйләмичә калачаксың. Yok oğlum, bugün alar sürmezler. Çünkü bugün Zilhicce ayının birinci günü. Naq mına күктә яңа yıldızlar kabına turgan tün. Аларның исемнәре дә бармы соң? Var elbette. Ana, en yaktılarından birisi İlham Yıldız. Ayanaşada Ülüf Yaşar, Elfiya atlısı. Atıgısı Zıhra Yıldız. Ana, şevlaşıp sana kuş kısalar. Әмінә син әйткән, бүген кабыначак йылдызлар күп булыр микән? Кабынуын ничек кабыналар соң алар? Kabınığın alar oğlum bek küp kabınalar. Tik mine yıllar öte kübüsü başta ut bulup kabınıp yıldız bulup atılalar da yukka çıgalar, üssüz yugalarlar. Amına bizge yaptılık sipkenleri, millet canını anlap, milletini ruhlandırganları özlerin мәңгілікте қалдыралар. Qabızıqşısı kim дейсің ме? Ол İdil Şulman boylarında, Bulgar Bular yurtta, Мың Yaşar şəhri Qozan qalarsınдағы ömür sürüşü, Türki Qıpşaq nəsilimiz damğası, Bars. Барс? Нинди икән ул Барс? Olma, Мына 5 yıl indi yıl үсәсін, ay үсәсін, күн үсіп, сихри кішке ябылған тылсым ясы улы. Нигә соң аларны йылдызларны дим? Гел бер вакытта яңа ел башында җыя. Bütün hikmette şunda şu oğlum. Mına kübüsünün gümür başlarında turganға, ulalarga yaşarga küş, balkırga nur bire. Ayindi mına yaڭалары bilen bizni tanıştıra. Mına indi 5 yıl retten biz her yaڭа yılını yıldızlar yaڭgır astında karşılayız. Бабай, кара әле, кара! Тегендә йылдызлар сикерешә башлады ахры. Күрәсеңме? Тегеләре нинди якты эз калдырып киләләр. Demek, bizden biz kütken bayram, yıldızlar yaڭgırı başlanacak. Subhanallah, kuş demesin, şuşunday matur başlanışının ahırı hayırlı bulur, inşallah. Бабай, әйдәле үзләрен шиктәнрәк күзәт дигәләр.
Ассаламуалейкум, кадерле кунаклар. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Исәнмесез, җыр сөюче дуслар. Татар җыры 2004 фестиваленә сезнең алкышлар. Юлдаш якта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Һәр күңелгә барып җитеп, татар халкын бердәм итеп, җырлый гайда безнең татар җырын. Америкада Грэмми, Европада Евровидение, Азияда Азия таушы булса, безнең үз фестивалебез, үз бәйрәмебез бар. Ул татар җыры. Быел безнең юбилей, беренче юбилей. Безгә 5 яшь. Шуңа күрә бәйрәмедә зуррак, табыннарыгызда мулрак, бүләкләре дә саллырак булачак. Бу юлы татар җырының юбилей концертында узып киткән 5 елның иң популяр хитлары. Моңа кадәр үткәрелгән 5 фестивальнең Алтын Барс халыкара премиясе лауреатлары. 5 дистәдән артык җырчы йолдызларыбыз чыгышы. Һәм башка бик күп истәлекле мизгелләре белән күңелегездә урын алачак. Бүген исә узган елның иң популяр җырчыларына Алтын Барс халыкара премиясе тапшырылачак. Кадерле дуслар, бүген безнең белән юбилей кичәсендә Татарстан Республикасы президенты Минтимер Шәрип улы Шаймиев һәм аның тормыш иптәше Сәкинә ханым белән. Шулай ук мөфтиләр шурасы председателе Рауил хәзрәт Гайнетдин үзенең хәләл шифете Зөһрә ханым белән. Укртатнафта акционерлык җәмгыяте председателе Глушко Сергей Николаевич һәм җәмгыятебезнең башка рәсми кешеләре дә катнаша. Сезнең алкышларыгыз. Ә хәзер иң мөһиме Алтын Барс сыны хакында. Аны эшләгәндә 218 грамм чиста оптик пыяла, 198 грамм көмеш һәм 25 грамм алтын кулланылган. Башта еллардан айырмалы буларак, быел аның күзләрендә бриллиантлар. Әлеге сынны безгә эксклюзив рәвештә бары 20 дәнә генә Мәскәүдән безнең даими спонсорыбыз Рәсәй Зәргән ширкәте Алмаз Холдинг ясатып кайтарды. Җәмәгать һәм аның бәһәсе. Искәндәр кирәкмәс, ул бәһәссез. Чөнки халкыбызның мәхәббәтен акчага сатып алып булмаган кебек, безнең Алтын Барсны да акча белән бәяләп булмый. Ярар. Аның каравы безнең аның инде бай спонсорларыбыз бар. Фестивальнең генераль спонсоры Укртатнафта җәмгыяте, Украина һәм Татарстанның 10 еллык хезмәттәшлеге. Рәсми партнерыбыз Яхшыла югары зәү гыясы, бәхетле сәүдә галереясы. Һәм даими спонсорыбыз Рәсәй Зәргән ширкәте Алмаз Холдинг гүзәллек илендә безнең белән. А теперь мы приглашаем на сцену генерального спонсора нашего фестиваля, председателя правления транснациональной финансово-промышленной нефтяной компании Укртатнафта Глушко Сергея Николаевича. Дорогие друзья, мы счастливы, что наш 10-летний юбилей совпал с вашим замечательным фестивалем, музыкальным, творческим, таким красивым и в таком хорошем, красивом дворце. Я хотел бы поблагодарить всех присутствующих за такое теплое отношение к нашему предприятию, и за участие, в котором оно принимают. И думаю, что это не последний наш юбилей, это только первое десятилетие. Работа наша совместная рассчитана на долгие годы. Ассалям булгиз, рахмат. Спасибо. Шулай итеп фестивалебезнең соңгы кичәбезне башлыйбыз. Туктагыз әле, туктагыз. Булай булмый. Нәрсә?
Мұнысын айттық, тігісін айттық, өзімізін әйтірген ұмытабыз мұны. Шулай мені иманда екен шекіләуік. Таныш болағыз. Hürmetli tamaşaçılar, bugün sizin bilen Beyram sahnasında Галескар Камал ismindeki Tatar Devlet Akademi Tiyatro artistleri Lucia Hamitova, İskender Hayrullin hem Alsu Kayumova bilen Feniz Cihanşin. Bizge fanfarlar bunu. Şınlap da koya bizge fanfarlar. Mene rahmet, işmasam rahat bulup gitti. Ярый жәмәғат, ұзын сөзінің қысқасы бұлайда ұзаққа кетті. Әйдәгіз концертімізді башлап жіберік. Шынлап та көп сөз, шөп сөз. Әміне қазір шығашақ шираттағы жүршіміз біздің керісінше көбірек сөз күті. Көбірек сөз? Олайса әйдәгіз әлі қызық етіп, ана бір сөз білен гіне сәхнеге шығарық. Фирзар Мұртазин кейі Гүлназ Сабирова сөзлері. Hem bir söz kütüşe jirşimiz Leysan Gimayeva. Sizning alkışlar. Кіші жанын яраlarga bir сөз жетер. Шул ярадан араларга bir сөз жетер. Салыр үшін сағышларга bir сөз жетер. Юл бирерге ялгышларга bir сөз жетер. Салыр үшін сағышларга bir сөз жетер. Yol verirge yalgışlarga bir söz yeter. Eretirge tungan canlı bir söz yeter. Kızdırırga kızmaz kanlı bir söz kerek. Üzülmezge ümit jibim bir söz kütem. Eytirken ona kimin bir söz kerek. Üzülmezge ümit jibim bir söz kütem. Eytirken ona kimin Kişi canın yaralarga bir söz yeter. Şul yaradan oralarga bir söz yeter. Salır için sağışlarga bir söz yeter. Yol verirge yalgışlarga bir söz kerek. Üzülmezge ümit jibim bir söz kütem. Eytirken ona kimin Eytirken ona kimin bir söz yeter. Bir söz jiri bilen Leysan Gimayeva Altın Bars Xalqara pремиясына лайық болды. Жүршіні тәбрикләу үшін сәхнәгә картриджларны профессиональ регенерацияләүче Венета Системка ашык акционерлык җәмгыяте директоры Хисаметдинов Марат Рәшит улын чакырабыз. Лейсан Гимаевна шин күңелдән тәбрик итәбез.
Agar katırışlarınız problema tusa, Veneta System компаниясына шалтыратып bir söz aytыңыз. Biz şunda ук yardımga kelip jeterbiz. Рәхмәт бит сезгә. Мин шушы Татар җыры 2004 фестивалендә катнашуыма, монда инде лауреат булуыма чын күңелдән бик шатмын. Рәхмәт әлеге фестивальне оештыручыларга һәм инде бик зур рәхмәт тамашачыларга. Алардан башка бу фестиваль узмас иде дип уйлыйм. Чөнки менә аларның булышлыгы белән, аларның сайлаган җырлары белән әлеге фестиваль бик шундый матур итеп уза. Сезгә инде саулык, сәламәтлек телисем килә һәм җыр моннан аерылмагыз, бергә булыйк. 2005 елда Татар җыры телевизион эстрада фестиваленең 5 еллыгы дәвам итә. Яңа елда яңа җыр бәйрәме белән сезне дуслар. Һәм хәзер чираттагы җыр. Анда сәхнә артында беләсезме кем котларга килгән? Кем? Сәхнә артында бер кунагыбыз Владимир Владимирович. Туктале, Путинмы? Нәкъ үзе. Кайда дисең? Ике кулиса артында гомер юлы дип кабатлап йөри. Гомер юлында татар җыры кебек фестиваль очрауына шатланып бетә алмыйдыр. Кызлар, сез нәрсә? Ул бит сезгә менә җырның исемен генә әйткән. Ризван Хакимов ки, Нәфисә Хакимова сүзләре гомер юлы. Һәм үзе дә Владимир Владимирович түгел, бары тик аңа ошаган җырчы гына Нәфкать Путин. Эй, Ходаем, кызлар, сезнең белән миндә ялгышып беттем инде. Нәфкать Нигъматуллин. Хәршат юлда кичәвалар утны суларына аккан сулар кебек гомер уза йөгәнләп булмый шул юлларына аккан сулар кебек гомер уза йөгәнләп булмый шул юлларына Нишләтим соң шундый уйларына Аккан сулар кебек гомер уза Йөгәнлесе иде юлларына Аккан сулар кебек гомер уза Йөгәнлесе иде юлларына Чәчләр агармаган Каратырлык әле кызларына Яшьлек дәрте ургап торган чагы Йөгәнләр без әле елларына Яшьлек дәрте ургап торган чагы Йөгәнләр без әле елларына Йөгәнләр без әле елларына Яшьлек дәрте ургап торган чагы Йөгәнләр без әле елларына Йөгәнләр без әле елларына Йөгәнләр без әле елларына
Ризван Хакимов тие Нәфиса Хакимова сүзләренә иҗат ителгән гомер юлы җырын башкарган өчен Нәфкат Нигъматуллин Алтын Барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Рәсәй Зәркән ширкәте Алмаз Холдинг президенты Гомәров Флюн Фәһим улын чакырабыз. Кадерле тамашачылар, Нәфкат шундый матур, моңлы татар җырларыннан соң безнең милләтебез татар, ватаныбыз Татарстан булганга горурлыгыбыз тагын да зуррак була. Сезгә бүгенге концертта катнашкан артистларга, оештыручыларга бик зур рәхмәт. Сәламәт булыгыз, Мәскәүгә кунакка килегез. Сау булыгыз. Рәхмәт. Кадерле дуслар, сезне баршагызны да татар җыры белән тәбрик итәм. Сезгә инде уңышлар, бәхет һәм шатлык телим. Инде менә гасырлар буе безнең сакланып килгән инде динебез, телебез һәм инде татар җыры шулай гасырлар буе саклансын. Инде киләчәктә дә тагы да уңышларга ирешсен иде. Путин дигәннән бик популяр кеше булыр өчен нишләп бетергә кирәк икән ул? Менә безнең фестивальдагы кебек җырларга һәм җырларга дигән Марат Мәүлид улы Гәрәев. Алла, бигрәк каты әйткән. Каты булмыйча, хәтта кайтаваз булып Финляндиягә кадәр барып җиткән бит. Әйтәм аны хәзер шигырьгә җыена торган җырчыбыз да шундук ишетеп, шигырь язып, шуны кигә салып монда килеп җиткән тизрәк. Каршалыгыз ерактагы кардәшебез. Ерак булса да үз кешебез, Җәмилә Низаметдин, мин килермен яныңа җыры белән. Йөрәгемдә кайсы тарафларга китим, син кайдасың, син кайда? Син генә минем күңелдә, син генә хыялымда. Юлларны ураган, кайтып булмый яныңа. Мине килермен яныңа. Карлар яуганда, мине килермен яныңа. Карлыгандай карлар яуганда. Калфакларыңны киеп, шишмәгә киттең микән? Шипя матур кул яулыгың, кемнәргә ләкте микән? Шипя матур кул яулыгың, ләкмәсен башкаларга. Кеткенә мине бәгырем, уйла минем хакымда. Мине килермен яныңа. Карлыгандай карлар яуганда, мине килермен яныңа. Күбәләктәй карлар яуганда. Кайсы яклардан эзлимсең, син кайдасың, син кайда? Син генә минем язмышым,
төшемдә сине генә көтәм һаман. Син кайдасың, син кайда? Мине килермен яныңа, карлыгандай, карлар яуганда. Мине килермен яныңа, күбәләктәй, карлар яуганда. Мине килермен яныңа, күбәләктәй, карлар яуганда. Мине килермен яныңа, карлыгандай, карлар яуганда. Күбәләктәй, карлар яуганда. Карлыгандай, карлар яуганда. Автор башкаручы Жәмилә Низаметдин «Мин килермен яныңа» җыры өчен Алтын барыс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә Яңа гасыр телерадио компаниясының генераль директоры Әминов Илшат Юнысовны чакырабыз. Хөрмәтле дуслар, милләттәшләр, иң беренче барыгызны да үткән яңа еллар белән бәхетле булсын, яхшы булсын киләчәк елларда. Без инде менә сез белеп торасыз, 5нче көн җырлыйбыз. Мин бүген өйдән киткәндә хатын күрми инде, мин дә килермен җаныма дип әйттем иртәгә. Шуңа күрә безнең бу концертның яхшы үтүе сезгә дә бик зур рәхмәтләр килгәнегез өчен. Хөрмәтле Җәмилә, безнең канал, Яңа гасыр каналы Рәсәйдә генә түгел, бөтен дөньяга тарала дип әйтерлек. Финляндиядә бар. Безнең канал ул кешеләрне берләштерә торган канал. Шуңа күрә безнең канал сезнең янга килсә, бөтен татарлар да сезнең янга киләчәк. Рәхмәт сезгә. Мин бик шатман шушы алтын барысны алган өчен. Татарстан халкына мин бары тик сәламәтлек телим. Мин шатман монда килгәнем өчен, монда катнашканым өчен, артистлар белән таныштым, тамашачым белән күрештем. Сезгә зур рәхмәтләр, исәнлек, саулык теләп калам. Финляндия татарларыннан зур сәламнәремне тапшырам. Зур сәламнәр сезгә. Шит ил инде ул, карлары да карлыгандай ява. Ә бездә исә Тукай әкиятендәге кебек, нәкъ Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр, җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Әйе шул безнең дә бугай гел кызлар гына җырлай. Димәк, әтәч елы иҗат белән шөгыльләнүче хатын-кызларга берничә супер хит һәм төшләренә генә керердәй проектлар вәгъдә итә. Егетләр ишетмәсен тагы, сәхнә артында булай да тавыш куптаралар, нишләп безне җырлатмыйсыз диләр. Менә хәзер чыгачак җырчыбыз да нәкъ гүзәл затлардан шул. Гүзәл тавыш, гүзәл җыры белән гүзәл башкаручыбыз Гүзәл Уразова. Габдразак Миңнегалиев көе, Вазих Фатыйхов шигыре. Мәхәббәт теләгез. Атылган йылдызлар артыннан атылдык, теләдек бәхетле булырга. Ихластан вәгъдәләр бирештек, гомергә янәшә калырга. Йылдызлар атыла күрдеңме? Мин барын бу җирдә белдеңме? Син минем атылмас йылдызым, бизәүчем мәхәббәт күгемне. Син
үшін мәхәббәт күгеміне. Үмітке уралып йылдызлар құйыла, икәуләп нурларын жыярбыз. Қойнарлы күзләрдә ут ялқын йөзләрдә, йөрәкләр шапканда тыймагыз. Йылдызлар атыла күрдеңме? Мин барын бу җирдә белдеңме? Син минем атылмас йылдызым, йылдызым бизәүчем мәхәббәт күгемне. Син минем атылмас йылдызым, йылдызым бизәүчем мәхәббәт күгемне. Yıldızlar sönmegis, ümitini üzmegis, bulutlar araga kirmegis. Yıldızlar atılgan mizgilde, көңелден ömürlük мәхәббәт tilәгез. Yıldızlar atıla күрдеңме? Мин барын бу җирдә белдеңме? Син минем атылмас йылдызым, йылдызым бизәүчем мәхәббәт күгемне. Син минем атылмас йылдызым, йылдызым бизәүчем мәхәббәт күгемне. Бизәүчем мәхәббәт күгемне. Мәхәббәт теләгез җыры өчен Гүзәл Уразова фестивалебезнең Алтын Барс премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә Барс Медиа ябык акционерлык җәмгыяте президенты Камил Мәүлид улы Гәрәевне чакырабыз. Мәхәббәт теләгез җыры белән лауреат булган гүзәл тавыш иясе, гүзәл җырчыбыз Гүзәл Уразовага бездән бер генә теләк. Алтын Барс премиясе алдагы иҗады юлында тагын да гүзәлрәк уңышларга ирешергә, эстрада күгендә гүзәл йолдыз булып балкырга ярдәм бирсен. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә, Бикзир. Кадерле дусларым, тамашачыларым, мин бүген бик рәхмәтлемен сезгә һәм бик бәхетлемен, чөнки 3нче ел рәттән миңа Алтын Барс халыкара премиясын тапшыралар. Сез булмасагыз, ул булмас иде, шуңа күрә минем сезгә тазалык, саулык, бәхет телисем килә, парлы үтсен гомерләрегез диясем килә. Быел татар җыры үзенчәлекле, аның 5 еллык юбилее. Мин бүтән оештыручыларга безнең бәйрәмебезне матур итеп оештырганы өчен рәхмәт әйтәм һәм котлыйм аларны 5 еллык юбилейлары белән. Зур рәхмәт сезгә. Ә инде киләсе җырчыбызны без Фәнис белән Искәндәрдән башка гына чыгарга булдык. Әйе, үзләрен дөнья тоткасы дип йөрмәсеннәр әле. Залда утыручы кызлар да безнең белән килешерләр дип уйлыйм. Чөнки егетләрне бит аларны өмет белән курку арасында тотырга кирәк, шулай бит кызлар? Артык мактап узындырырга да ярамый. Әлбәттә, бик яманлап бетерергә дә кирәкмәс. Ә менә шундый көчле затларыбызның мелдерәп торган ялварулы күз карашларын күрүгә үк мактау сүзләре ишеткәннән дә бигрәк өрибез дә китәбез шул. Әйтмә дә инде, гәрчә хәзер чыгачак җырчыбыз үзе бездән ритүен сорый әле.
Бишаракай күңеле туңгандыр. Әйдә булмаса, шақырып җылытыйк үзен. Җырлатыйк диген. Фирзәр Мортазин кие Роберт Миннулин сүзләре. 2003 һәм бүгенге фестивалебезнең лауреаты Илнар Сәйфиев. Эрет мине. Bir-birimizni anlay almaymiz gına. Күңел тула, күңел туңа, күңелләрем бызгына. Синең кайнар кочагыңа кереп бетәсем килә. Эрет мине, эрет инде, эреп бетәсем килә. Синең кайнар кочагыңа кереп бетәсем килә. Эрет мине, эрет инде, эреп бетәсем килә. Синнән башка салкын миңа, синсез җаным сызлана. Хәтта кайнар хисләремдә сызлана да бузлана. Синең кайнар кочагыңа кереп бетәсем килә. Эрет мине, эрет инде, эреп бетәсем килә. Yazılar kildi deyip güne, solgan güller türülmi. İdilde biz ırsa da, көңілде biz ırmi. Sinin kaynar kışağına girip bitesim kile. Erit mini, erit indi, erit bitesim kile. Sinin kaynar kışağına girip bitesim kile. Erit mini, erit indi, erit bitesim kile. Erit mini, erit indi, erit bitesim kile. Erit bitesim kile, erit bitesim kile. Эрет менеджерін башқарған үшін Илнар Сәйфиев Алтын Барыс халықара премиясы белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә Яшел Үзәннән Позис ширкәте генераль директоры Хәсәнов Радик Шәүкәт улын чакырабыз. Хөрмәтле якташлар, Татарстанда бердәнбер суыткычлар ясаучы Позис коллективын исеменнән Илнарны чын күңелдән иҗат уңышы белән тәбрик итәм. Уйлыйм, аның Позис суыткыч эшләгән вакытта сияркәсе белән бергә булырга, тыныч булырга, тагын да матур җырлар язарга, өйрәнергә, тагын да безне шатландыр дип уйлыйм. Сәламәт бул, бөтен коллектив исеменнән сиңа иң матур теләкләр. Без рәхмәт. İkinci tapkır alam şu Altın Barыс халык премиясы лауреат Хамидовндай диплом. Бик нык каушыйм, бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик нык көчле әзерләнгәннәр быел. Жыл сайын бу татар җыры уздырырга кирәк. Барысына саулык, сәламәтлек, озын гомер, ак бәхетләр телим. Хәзер беләсеңме, менә сәхнәгә чыгачак җырчының тавышын ишетүгә сәхнәгә филләр, банан тоткан маймуллар үзләренең таукларын ияртеп тәвис кышлары кереп тулар кебек. Абау, синең фантазияң, Фәнис, бу әле тавышын гына ишеткәч, бәлки ул синең күзеңә Зита Ягита булып та күренәдер. Алсу, синең фантазияң минекеннән бер дә ким түгел. Бөтен хикмәттә шунда шул. Минем күземә һич кенә дә күренми ул. Нишләп? Соң ул бит төннәр буе Казан урамнары буйлап урланган мәхәббәтен эзләп йөри. Абау, әстәгъфирулла, Казан урамы буйлап төннәй юнны кеше йөрмидер ул, Фәнис. Юк, Алсу, дөрес түгел. Ул безнең бүгенге фестивалебез лауреаты Әлфинә Әзгамова булыр. Төнге урам!
Калдырышы тенеге урам, ул ятны кыбыла алмый, улы минем өчен туган, урлама син аны миннен. Калдырышы тенеге урам, калдырышы тенеге урам. Сизмисеңми күңелләр мәхәббәт белән тулган, араларга йылдыз төшәп кавыштыр безне урам. Сизмисеңми күңелләр мәхәббәт белән тулган, араларга йылдыз төшәп кавыштыр безне урам. Ул ятны кыбыла алмый, улы минем өчен туган, урлама син аны миннен. Калдырышы тенеге урам, калдырышы тенеге урам. Ул ятны кыбыла алмый, улы минем өчен туган, урлама син аны миннен. Калдырышы тенеге урам, калдырышы тенеге урам. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам, әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам, әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Ул ятны кыбыла алмый, улы минем өчен туган, урлама син аны миннен. Калдырышы тенеге урам, калдырышы тенеге урам. Ул ятны кыбыла алмый, улы минем өчен туган, урлама син аны миннен. Калдырышы тенеге урам, калдырышы тенеге урам. Ул ятны кыбыла алмый, улы минем өчен туган, урлама син аны миннен. Калдырышы тенеге урам, калдырышы тенеге урам. Ул ятны кыбыла алмый, улы минем өчен туган, урлама син аны миннен. Калдырышы тенеге урам, калдырышы тенеге урам, калдырышы тенеге урам. Әлфинәз Ғанова. Мөдәрис Ғазетдиновке Халиса Мөдәрисова сүзләренә иҗат ителгән төнге урам җырын башкарган өчен Әлфинәз Ғанова Алтын барыс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә Алтын барс. Сынк аудиторлык компаниясе генераль директоры Купцов Сергей Венедиктовичны чакырабыз. Да, конечно, если любовь не финансировать и постоянно не поддерживать, она обязательно убежит на улицу. Поэтому разрешите вам вручить вот эту статуэтку Алтын барс, которая не убежит на улицу и сохранит вам любовь. Бу ел миңа уңыш китерде инде, һәм шушы татар җыры 2004 халыкара фестивалендә катнашу, Алтын барс статуэткасы алу инде минем әле тормышымда беренче тапкыр гына. Гомумән мин бик бәхетле бүген. Менә шушындый киләрдән соң гел хөрмәтле тамашачыларыбызга Hind киноларында гына сурәтләнә торган әкияти хикәяләр сөйләп утырасы килә башлый. Карале, менә шундый әкиятләрнең берсе исемә төште, бит сөйләп күрсәтимме? Яләйдә. Менә борын заманда яшәгән ди бер Бану исемле кыз. Ул һәр вакыт кунакка соңга калып йөрергә ярата икән. Менә көннәрдән бер көнне
аны кунакка чакырганнар. Инде ул гадәттәгечә дә анда кунакка соңа калып килгән. Хуҗа хатын каршы алуга ишекне тибеп ачкан, сикереп менгән өстәлгә вареньены тибеп яккан, сикереп төшкән идәнгә утырып ушак яккан, аннан тәмәке тарткан, бөтен бүлмә төтенгә баткан, аквариумны кайнаткан, балыкларын ашаган, бәллүр савытларын бәреп ваткан, краннарны ачкан, бүлмәне су басканда үҗәт сыгып каскан. Туктале, Фәнис, син бу әкиятеңне нәрсә дип сөйлисең әле? Ничек инде нәрсәгә? Менә хәзер чыгачак, җыр чыга, аның нинди кагылышы бар, Соң осталыгымны күрсәтәсем килде, хуҗалары кызганыш бит. Хуҗалары кызганыш. Туктале, әллә хәзер чыгачак җырчыбызга да кунакка тегеп бану килеп, бөтен бәллүр савытларын ватып китте микән? Шуңа күрә шулай бәллүр савытлар дип моңсулана җыр суза микән? Менә ансын инде без хәзер тыңлап карарбыз. Оскар Усманов кие Гөл Сәрвәр сүзләре. Бәллүр савыт җырлый Дилә Нигъмәтуллина. Шемише уздым, никтер білмәмешке салышып, сине көтіп үтті күпме язым, яшәдеңме әллә ялыгышып, бәллүр савыт тиз ватыла. Язмышыңда кемнәргә юлыктың, нигә мине бик тиз оныттың, кайчандыр үзеңә бит ялындың, көтәле дип минем кайтуым, бәлләр савыт тиз ватыла. Йөрәгемне яраладымы, йөрәгеңнең мине аңламавы, безне шулай араладымы, бәлләр савыт тиз ватыла. Мәхәббәтне сакламасаң, Җырны башкарган өчен Дилә Нигъмәтуллина Алтын барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә Татарстан телерадиокомпаниясе генераль директоры Сибагатуллин Айрат Миннамуловичны чакырабыз. Алтын барс. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Дилә тормышыгызда сезнең савытларыгыз ватылмасын, ә бүген яңган йолдызыгыз
Хамында жақтырақ янсын ие. Елдар бойы янсын. Оңышлар сізге. Рахмет, зор рахмет. Бұл фестиваль меңа бек ұшый. Мұндай фестивальлар керек. Әлі мен бірнеше де мұндай фестиваль ұздырар едім. Бұл жыршыларға нендір стимул бере. Олдағы ішке, олдағы яңа жырлар, мотор, хит жырлар ішлерге. Мен бек шат бұл фестивальда қатнашуыма. Хам келешекте де Алла берсе яңа жырлар, яңа мотор, хит жырлар ішлеп, тағы да қатнашырға yazсын. Шулай ук безнең рәхмәтләребез бүгенге фестивалебезнең спонсорларына да. Таланит стоматологик клиникасы елмайырға ұялмағыз. Пози ширкаты 21-ші ғасырда безнең белән. Сельхозснаб предприятиесі ауыл хужалығы техникасы әйберләре белән тәмин итүче. Майский дәүләт унитар предприятиесі ел әйләнәсе витаминнар. Сезнең өчен заман технологиясы булган Рифель стоматологик клиникасы. Һәм Винета System K картриджларны профессиональ регенерациялау. Спонсорларыбызга бик зур рәхмәт. Искәндер, сиздеңме рекламалар укуыбызның файдасы, Әйтмәдә инде, әллән инде яңа сүзләр өйрәнеп бетердек. Чынлап та заман үзгәрә, яңа сүзләр пайда була. Ләкин бер әйбер үзгәрешсез, бер нәрсә генә кала, ул туган як, туган ил. Менә бусы бик дөрес. Һәм чираттагы җырчыбыз да туган як җырын башкарып, бүгенге фестивальнең лауреаты булды. Ул Айгөл Сагинбаева. Сезнең алкышларыгыз. Yazmışlarım iken, yolğışlarım iken, şiit yerlerde uzğan ömürler. Yaşlığımның tağın, sağınam min tağın, bigrek neşke indi көңелләр. Шәшәкләбәр языда, сусаганда назыга, мине кайтырмын туган ягыма. Башка яманайып, һаман сөям диеп, әйтер өчен сөйгән ярыма. Гомер узып киткән, инде язлар җиткән, туган якка кошлар кагына. Торналарның җыры нигә шулай моңлы, тулы хисләремә кагыла. Шәшәкләбәр языда, сусаганда назыга,
Әзәр Зариповки Илдар Тимиргалин сүзләренә иҗат ителгән туган як җыры өчен Айгөл Сагинбаева Алтын барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә МТС җәмгыятенең генераль директоры Зариф Гали улын Закировны чакырабыз. Менә шулай туган якны сагынучы кешеләргә безнең МТС компания ярдәм итә. Татыштыра, кавыштыра, таныштыра. Сезнең Алтын барс премиясын алу шатлыгында иң беренче сезнең туган ягызга безнең компанияның телефон хәбәр итте. Рәхмәт сезгә. Котлыйбыз сезне бәйрәм белән. Сәнмесез. Әле генә мин сәхнәдән төштем. Бик матур фестиваль. Һәм бу фестивальдә лауреат булуыма бик шатмын. Тамашачыларга рәхмәт. Мине лауреат иткәннәре өчен. Шундый теләгем, бу фестиваль, Татар җыры фестивале, озын-озак еллар дәвам итсә иде. Озын гомерле булсын. Уңышлар сезгә. 105 FM ешлыгында эшләүче Татар радиосы белән 106.8 FM дулкынында сөйләүче Европа Плюс радиолары безнең фестивалебезнең аерылмас дуслары. Хәзер сәхнәгә Зәйнәп, Зөфәр, Җавид, Зөлфия дуэтларына үзенең гүзәле белән кушылачак җырчы, яңа гына әти ролен үзләштерә башлаган егетебезне чакырабыз. Әйтәм аны алтын алма ашап йөргән җиреннән кинәт кенә мәхәббәт темасына күчеп, гомернең бизәге дип җырлый башлады. Инде үзе әти булуга әтием күперен искә төшерергә булган. Зөфәр Хәйретдинов киерис Ренат Муслимов сүзләре әлегә гүзәлсез, әмма иң өметле җырчы егетебез Илдар Хакимов. Әтием күпере. Шақыта әткәй салған зур күпер, әткәйемнең шул күпердә истәлекләре салған күпердә
Тезелешер урын yok Тезелешер biz baytabız Sağınıp küper aşağı Tuğan yak meni Etkem yurdu bulmasa Kaytar yoldan iske küper Taştan tügeldim erden Köp mü yazmışlar uzgandır Etkey salgan küperden Köp mü yazmışlar uzgandır Etkey salgan küperden Etkey salgan küperden Etkey salgan küperden Әтием күпірежерін башқарған үшін Илдар Хакимовқа фестиваліміздің бүләгі Алтын Барс халықара премиясы тапшырыла. Жүршіні тәбрикләу үшін сәхнәгә Татар радиосының директоры Алмаз Тахирулы Миргаязовны шақырабыз. Хайырлы кеш, Илдарны тағын бір зур жеңу белән тәбрик итәбез. Кеше тормышы ул күперләрдән тора һәм синең һәр күперең бүгенгедәй яктылыкка, матурлыкка, җырга һәм моңга алып чыксын. Инде Казан һәм якын тирә районнарда 105 FM ишлегендә, Әлмәт регионында 105.2 FM ишлегендә һәм барлык дөньяда www.tatarradiosi.ru сайтында таралучы Татар радиосы әлеге залның, әлеге Алтын Барсының һәм барлык дөньяны тоташтыручы зур бер күпер булып тора. Бәйрәм белән сезне, Илдар, сине кабаттан тәбрик итәбез. Татар җыры фестивален мин инде моңарчы тамашачы буларак белә идем. Менә быел инде үземә катнашырга туры килде. Бердән мин бик шатмын бу фестивальдә катнашуыма. Һәм дә Алтын Барс алуыма бик шатмын. Тамашачыларыма зур рәхмәт әйтәсем килә. Кемнәр инде минем өчен сайлап, кемнәр тавыш биргән, кемнәр безне тыңлый. Зур рәхмәт оештыручыларыбызга, Барс Медиа, Барс Рекордс компаниясенә. Сау булыгыз. Менә, күрдеңме, Искәндәр? Сахнада берничә кеше бер юлы чыгыш ясаса, шундый спектакль була инде. Халыкча әйтсәк, театр. Ә бит без күнеккән Камал, Тинчурина, Яшьләр опера һәм балет театрларыннан башка әле Айдар Галимов белән Салаватның да үз театрлары барлыгын унытмыйк. Бар, ләкин бит алар аның җыр театры дип атала. Барыбер инде, барыбер. Нишләсәң дә андагы чыгыш ясаучылар безнең кебегрәк артистлар бит инде. Син актер сүзнең мәгънәсен беләсеңме соң? Ничек инде мәгънәсен белмим ди. Ул итальян сүзеннән ясалган акт. Ягъни хәрәкәт. Әле аның нимәчәсе дә бар, беләсеңме? Das ist Schauspieler. Das ist. Менә ягъни шоу-шу ясаучы. Менә бүген шоу-шу ясаучылар бик күп күренде. Ә менә гел хәрәкәт белән чыгыш ясаучылар күренмәде диярлек. Менә әгәр дә андыйрак берәрсе булса, һич шиксез безнең театрга алырга тәкъдим итәрим. Безнең театрга. Әйттеңме? Әйттем. Аласыңмы? Алайса, менә шундый җырчыларның берсе, эстрадабызның гүзәл җырчыларыннан берсе, өметле җырчыларыннан берсе, Мәликәне чакырам.
Менә, карасың. Alkışlar bilen karşı alığız. Melike. Сиңа жаным. Бар йөрәгеңдә утлы мәхәббәт, ярсып янадыр ялгыз сөюдән. Беләм сиңа мин, миңа син кирәкен. Мәхәббәтеңне күрдем күзеңдә, өмет эзләдем һәрбер сүзеңдә. Синең назыңа мохтаҗ йөрәгем. Йөрәгең өчен үземә, син ышан минем сүземә. Мине эзләп кил син яныма. Сине җаным, сөямән, мәхәббәттә көямән. Сине җаным, сөямән, мәхәббәттә көямән. Сине сөюдән мин җырлар язам, сыймый күңелгә шашаклы газап. Яратуымнан гөлдәй суламын. Бу ялгызлыктан икәүләп качсак, йөрәккәләрнең ишеген ачсак, гомерлеккә тик сиңа буламын. Йөрәгең өчен үземә, син ышан минем сүземә. Мине эзләп кил син яныма. Сине җаным, сөямән, мәхәббәттә көямән. Сине җаным, сөямән, мәхәббәттә көямән. Kil yanıma, deva birsin canıma, ümitim sinde. Senin nazlı karışların unuttura barısında. Min de seni bir yaratam, sen benim yürek devam. Min yaratam, şaşıp, min yaratam sana aşık. Seni canım, söymem, мәхәббәттә көямән. Сине җаным, сөямән, мәхәббәттә көямән. Melike. Sidoki Vezire Nıgmanova sözleri. Leyla Devletova tercümesi. Сиңа жаным җырын башкарган өчен Мәликә Алтын Барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Мәликәне котлар өчен сәхнәгә фестивалебезнең генераль спонсоры Укртатнафт җәмгыяте идарәсе председателе Глушко Сергей Николаевичны чакырабыз. Алтын Барс
Дорогая Малика, наша компания учредила приз самой молодой участницей, и к нашему большому удовольствию вы оказались ей. Вот этот приз вам. А также мне повезло, я вручу вам этот приз лауреата конкурса «Золотой барс». Большое спасибо. Барлык тыңлаучыларыма зур рәхмәт. Мин сезне яратам һәм мин бик шатмын. Фестивальнең соңгы кичендә мәхәббәтнең соңгы төне хакында җыр. Зөфәр Хәйретдинов кие, Гөлнара Сабирова сүзләре. Каршы алыгыз Алсу Абелханова, мәхәббәтнең соңгы төне. Мәхәббәтнең соңгы төне, мин яратмыйм сине, ә син мине. Безнең сөю инде күптән киткән, аерылырга вакыт җиткән. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөюгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөюгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, кем ярый итәр икән хәзер кемне? Бәхет безне әле читтән күзи, йөрәк читтән барын эзли. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мин бәхетле, сөюгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөюгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, эзләмик без әйдә гаеплене. Аерылган хәзер инде уйлар, бергә йөргән сукмакларда. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөюгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне
Син бәхетле, син бәхетле, мәхәббәтнең соңгы төне. Зөфәр Хайретдиновке Гөлнара Сабирова сүзләренә иҗат ителгән мәхәббәтнең соңгы төне җыры башкарган өчен Алсу Әбелханова Алтын барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә Бәхетле сәүдә галереясының финанс директоры Мөхәммәд Шина Рима Җәмил кызын чакырабыз. Алсу, әгәр Бәхетле сәүдә галереясы җитештерелгән нигъмәтләрдән авыз итсәгез, мәхәббәтнең соңгы төне дип түгел, татлы төне дип җырлар идегез. Һәм без моның тиздән тормышка ашуына ышанып, Алтын барс халыкара премиясын тапшырабыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Икенче ел менә шушы премияны алуыма мин бик шат һәм инде бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә Барс Медиа компаниясына. Бүген фестивальнең 5 еллык юбилее. Шуның белән котлыйм. Фестиваль бик матур оештырылган. Бөтен тамашачыларга рәхәтләребезне белдерәсем килә. Тыңлаган өчен, безне караган өчен. Шулай итеп, Татар җыры халыкара телевизион эстрада фестивален дәвам итәбез. Хәзер минем сәхнәгә җәмәгать үзебезнең шын милли җырчыбызны чакырасым килә. Әллә борынгы татар халык көйләрен ишетәчәкбезме? Юк. Туктале, безнең милли күлмәк калпак читекләрдән чыгачакмы? Юк, шул юк, җәмәгать. Аның исеме борынга, исеме милли. Менә 19 гасырда яшәгән атаклы меценатыбыз мәдәният һәм мәгърифәтебезне үстерүгә зур өлеш керткән Апанаевлар нәселеннән. О, 100 сум акча булганчы бер бай дустың булсын иде. Менә шул, бу дустың булса бай булсын иде. Оскар Усманов Киегел Сәрвәр сүзләре шын дустым. Каршы алыгыз Альбина Апанаева. Килешим дустым, ихластан сөйенә хәлләрем яхшыга үз итә ул мин өчен дустым. Киңәше акыллы, иң якын дустымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын дустым, яхшымы, яманмы, барында аңлыйсың яры бар син өчен дустым. Кайгыларны бергәләшеп кенә аралашып яшик һаманда. Тарысыным дөньяны ниләр кичерсәм дә якын дустым янда булганда. Киңәше акыллы, иң якын дустымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын дустым, яхшымы, яманмы, барында аңлыйсың яры бар син өчен дустым. Мине бәхетсез димим бу дөньяның әле гүзәллеген күрә алганда. Мин ялгызда димим гөл шатланып яшим ышанычлы дуслар янымда. Киңәше акыллы, иң якын дустымның рәхмәт
шын достым. Аскар Усманов Киегіл сәрбәр сөзләріне язылған шын достым жырын башқарғаны үшін Альбина Апанаева алтын барс халықара премиясы белән бүләкләнә. Жырчыны құтлар үшін сәхнәгә Вашбыт ябық акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Сафин Фәрит Рәшит улын чакырабыз. Бары Вашбыт җиһазлары сезнең шын достыгызга әберлер. Йомшак, затлы, шын күңелдән ясаган җиһазлар сезгә кыен чакларыгызда да дус булып ярдәмгә килер. Яңа елда яңа уңышлар сезгә, Альбина. Бик зур рәхмәт. Иң беренчедән бик зур рәхмәтемне әйтеп китәсем килә бөтен халыкка. Һәм инде әлбәттә бөтен организаторларга, Барс Медиа компаниясына бик дулкынландым. Бик зур рәхмәт сезгә. Аташ йылында кышлар хакында җырлар җырланмаса, бүгенге кичәбез Нәумис булыр иде дип, без тәкәрлек хакында җырны игълан итәбез. Яз килүен беренчеләрдән хәбәр бирүче авыл хуҗалыгы өчен зарар китерүче кортларны юк итүче тавыклар семьялыгыннан булган әлеге кош хакындагы җыры белән быелгы фестивалебез лауреаты Гөлнара Исмаева. Гөлнара Исмаева. Biz yaşlıkının uşağın. Sen minin birden bir, min senin birden bir. Kil bağırım, kil aşıp koşağın. Tekerlik, tavşımız ekizerlik. Bir kanat şarga, göklerini kışarga yok şamam. Işırga, göklerini ışırga, ışırga. Dünyana uşakta, min senin bışakta. Ol bağırım, ol məngə yoğalama. Tekerlik tavışı, o yürek sağışı. Sen məni hiç nazılap şarga, göklerini kışarga, yok şamam
Ышырға, көклерді қышырға, юқшамамы түзәрілік. Bir қанат ышырға, көклерді қышырға, ышырға. Bir қанат ышырға, ышырға. Bir қанат ышырға, ышырға. Bir қанат ышырға, көклерді қышырға, ышырға. Gülnara İsmailova ki Habir İbrahim sözlerine yazılgan yazılgız tekerlik jürü için Gülnara İsmailova Altın Bars Halkara Premiyası bilen böleklene. Jürçini kutlar için sahnege Silhosnap uyuşmasının general direktörü Hamza Ulu Gatin Fənisini çakırabız. Bu festivalini uyushtiruvchi yigitlarning muzikal bilimi bo'lmasa da sahnada mana shunday xalq ko'ngilin mo'l ettirib ko'radigan yulduzlar Qabzalova Bikshab kelajakda da Gulnora kabi jurchilarni oltin bars bilan balqitib turularini tilab qolamiz. Татар жері her bir үйде яңгырап тұрсын, йөрәкләргә, күңелләргә яшәү дәрте өстәп, бу дөньяда шатлык артсын. Минемчә, җырчылар өчен иң зур бәхет ул Алтын Барс халыкара премиясына лаек булудыр. Тамашачылар өчен? Тамашачылар өчен инде менә бүгенге фестивальнең шаһиты булу. Безнең өчен? Безнең өченме? Безнең өчен шушы гүзәл фестивальне оештыручыларның исемнәрен атап китү. Менәләр Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе һәм Барс Медиа үзе. Фәнис, син бит әле минем сорауыма барыбер тулысынча җавап бирмәдең. Я Алла, сиңа ничек дип җавап бирергә соң? Уйлапмы, әллә уйнапмы? Юк инде, уйнап җавап бирер өчен безнең Искәндәр белән Люция бар. Алар бит сценарий буенча уйнап җавап бирергә тиеш. Без сценарий буенча уйлап, төпле фикерләр генә әйтергә тиеш. Бу хатын кызларга һич кенә дә охшап бетеп булмассың. Ярар инде алайса. Синең соравыңа хәзер төпле итеп җавап бирүче җырчыны чакырам. Фәрит Хатипов кие, Фирая Зияттинова сүзләре. Иң зур бәхет. Татар җыры сәхнәсендә Резидә Төхфәтуллина. Жаның тәнің биріп, эшләр эшең булса, эштән сине сагынып, көтәр кешең булса, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда. Менә шул ул дөньяларда. Йөзләреңне сары сагыш киптірмәсә, балачаң сиңа хәсрәт китермәсә, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда. Иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда. Иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда. Иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда.
балқып тұрған күген болса, алда сені күтіп тұрған үрең болса, ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда, ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда, ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда, ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда. Үйде жылы түрең нақын егізің болса, әр шақ жаның тыныш, сау сәлемет болсаң, ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда, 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 ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда. Ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда, ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда, ең зор бақыт міне шул ол дүнияларда. Фәрит Хатипов Киев Фираязетдинова сүзләренә язылган иң зур бәхет җыры өчен Резида Тахватуллина Алтын Барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә Рифель стоматологик клиникасының генераль директоры Бурганов Риф Абдрахман улын чакырабыз. Алтын Барс. Резида, минем өчен шушы зур бүләкне сиңа тапшыру иң зур бәхет ул. Шушы форсаттан файдаланып, үзебезнең стоматология, Рефель стоматология клиникасының алтын картасын сезгә тапшырып, сезне үзебезнең клиникада көтеп калабыз. Бу иң зур бәхет шушыдыр инде. Шушы җырым белән мин быел лауреат булдым һәм иң зур бәхет менә шушы яшемә җитеп, инде бик зур бәлки калган дәрәҗәле исемнәр алсам да, менә шушы татар җырына килеп эләгүем өчен ул минем өчен бик зур бәхет. Һәм мин менә татар җыры 88 елда беренче тапкыр конкурс булганда ул чакта да лауреат булган идем. Инде менә ничә еллардан соң әле мин менә шулай шушы дулкыннарда йөзеп, әкертен генә шушы эстрада үземнең өлешемне кертә алам икән. Бу инде шулай ук иң зур бәхет. Чираттагы җырчыбыз япь-яшь шакларын сагынып утыра тегендә. Ничек кенә булмасын, ул яшь шакларын аңарга сагынып утырырга сәбәп күрмим мин. Ни өчен дисәгез, пресса аныкы, турфирмалар дисеңме, аныкы, күчемсез милләт дисеңме? Ой, анда. Туктале, син нәрсә кеше кесәсен тикшерәсең? Мин тикшермим, ул үзе тикшерә. Дөресрәге, тишек кесәле шалбар киеп үскән малай шакларын исенә төшерә. Япь-яшь шаклар бар иде. Наил Шаймарданов ки Радик Хакимҗанов сүзләре, җырлый Габделфәт Сафин. Uşaq yapqan idik, yarda balqıb qaldı ul. Nişə yıllar suyup, yüreklerine yandı ul. Nişə yıllar suyup, yüreklerine
şakılar, jilli şakılar var idi. Şakılar daydırlep, yangan şakılar var idi. İkev uşak yapkan idik, utni sular aktılar. Turmuşның bir mayılını da sürülmedi yar sular. Turmuşның bir mayılını da sürülmedi yar sular. Yaş şaklar, matur şaklar, jilli şaklar var idi. Şaklar daydırlep, yangan şaklar var idi. Yaş şaklar, şaklar, jilli şaklar var idi. Şaklar daydırlep, yangan şaklar var idi. Şaklar daydırlep, yangan şaklar var idi. Yansın әлі, қимайылар ұзғанын. Келешекке илсе келе, оның яқты нұрларын. Келешекке илсе келе, сөндірмеші нұрларын. Ет шақлар, матур шақлар, жилі шақлар бар еді. Шақлар дайдырлеп, yangan şakılar var idi. Uşaklar daydırlep, yangan şakılar var idi. Şaklar, jilli şaklar var idi. Uşaklar daydırlep, yangan şaklar var idi. Şaklar, matur şaklar, jilli şaklar var idi. Uşaklar daydırlep, yangan şaklar var idi. Uşaklar daydırlep, yangan şaklar var idi. Abdülfert Safin. Nail Şaymardanov ki Raci Hakimjanov sözlerine yazılgan yaş şaklar var idi jüri başkargаны üçün Abdülfert Safin Altın Bars Halkara Premiyası bilen bulekleне. Jürçini kutlar üçün sahnege Talonit Stomatologik Klinikası direktörü Hakimulin Almaz İlgizer olun çakırabız. Yaş şakta tişlerinin sağlığı bilen kızıksınmayız. Algaya başlagaç dirsekni tişlemekçi bulabız. Tek Abdülfet sana qırtayga yeterek ali. Sana jırlarga da jırlarga. Endi dirsekni tişlerin ötmez bolsa, bizning Talonit Stomatologik Klinikası hem Altın Bars sını sana yardımga keler. Oңuşlar sana. Rahmet. Бик кирәкле фестиваль. Яшьләрне күрсәтергә дә мөмкинчелек бар. Бу проектны мин бик хуплыйм. Үзем инде 5 ел фестивальдә катнашып, менә шушы быел да лауреат булырга туры килде. Киләчәктә дә үземнең тамашачыларым белән яңадан-яңа җырлар иҗат итеп яшәргә язсын. Рәхмәт, барыгызга да яңа еллар белән сезне. Bugün
Yıldızlar яңгырыннан тұрған кешебіз. Қызық қолда біздің нелер күтті екен? Синоптиклар уртача салкынлыктагы аяз төн, йылдызлы күк йөзе атмосфера басымы 20 алтын барс булуын хәбәр итә. Явам төшем, йылдызлар яңгыры көтелә. Кеше колагына һәм җанына уңай тәэсир итүче геомагнит кыры. Алга таба Хәния, Салават, Айдар һәм Айдар кебек йылдызлар планетасы ай фазасының иң югары ноктасында кисешәчәк. Буран фәлән сизелми. Тышта буран мыни, менә өйдә буран булмасын ди чираттагы җырчыбыз. Җырлый Гөлнара Тимерҗанова, каршы алыгыз. Язмышлары да, ялгышлары күп, ашыкма уйлап кара. Кабат ялгыш, кабат сагыш, гомер бит узып бара. Аңлаешсыз яшәекләр, үкенечкә калмасын. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Аңлаешсыз
Gülnara Timirjanova. Züfer Hayretdinov ki Rinat Müslimov sözlerine yazılgan İde Buran bulmasın jiri için Gülnara Timirjanova Altın Bars Xalqaro premiyasi bilan bo'laklana. Jirchini qizlar uchun sahnaga Mayskiy davlat unitar предприятиесінің general direktori G'aniyev Ilshad G'azimulini chaqiramiz. Hürmetli milletdaşlar, mana şu günlerde bizning respublikamızda zo'r jir festivali bo'lib o'tdi. Bu jir festivali onun jinguvchilari uchun gina tugul, bizning barimiz uchun, xalqimiz uchun zo'r jir bayramına o'rildi. Shuning uchun men festivalda qatnashgan bütün artistlarga da bek zo'r rahmat aytar edim. Jinguvchimizga kelganda tishda bo'ron bo'lsa da Mayskiy agrokombinati teplitsalarında da Gülnara sizning motorchilaringizni tingлагач da kishilarning ko'nglini jay jilisi yem dard tutali. Mana bu Altın Bars'ını sizga kelajakda o'ngishlarga erishishga kuch dard bersin. Xalq jirchisi bo'lib qoling'iz. O'ngishlar tilayman sizga. Bizning jirimiz Züfer Hayretdinov ham Rinat Müslimov bilan birgalashib ijod etgan jirimiz. Mana bu jirimiz bizning agarda endi xalqimizga, porlarimizga, yosh porlarimizga kerak bo'lsa, biz shunga bek shod bo'lar edik. Chunki mana shu ida bilan bo'lmasin jirin borisida bugungi kunda bek ma'qul ettirib qabul etdilar. Ham ular shu jirni barliq xalq, yoshlar da shulay ma'qul ettirib jirlaylar. Ham o'ngishlar bor qizg'ida. Tatar jiri televizion estradasының фестивалінің 5-ші юбилей кеші давам ете. Фразалы жамағат, біз бит бұйыл юбилейларға, истәліклі даталарға бай екенбіз. Қойын шығып айтасың енді сен мұны қазір. Соң, міне, біздің фестивалі бізге 5 яш. Генерал спонсоры біз білен біздің қызметтәшілігі, бізге 2 жымхрият арасында қызметтәшілікке 10 елді бәйтіп кетел өтсе. Соң әлі білесіз ме, Қозан консерваториясы ашылғанға да бұйыл 60 ел тула. Тағын әлі бейік ватан соғышында жеңу бізге де 60 ел. Венера Конееваға. Неше? 18. İlham Şakirovға 70. Әміне жыршыларыбыз Жауахира Салаховаға. Сüleyman Yusupov һәм Азат Аббасовға 80. Усман Альмиевқа 90. Жыршы һәм актриса Галия Кайбицкаяға 100. Қозаныбызға 1000 ел. Міне қазір сахнеге шығашақ жыршыбызның да жыр театрына бұйыл 15 ел тулды. Уфа Qozon arasında yürüp, qayda nindi көпір екенін яттан біліп бітірген дейлер оның хақында. Көпірлер ишіліп, юллар үзіліп бітсе де, гүллерден көпірлер үріп келер бұл егітібіз. Askar Usmanov ki Ramiz Aymet sözleri. Сен менің жанымның яртысы. Татар жырында Айдар Галимов. Қаршы алыңыз. Canımның yartısı Yaşисың yüragim turunda Nur sebep barası yoluma Balqисың көңілім көгінде Мен сені ғұмырым бойына Ашықлап барырмын жерлерден Үзілсе барасы yolların Urarмын мен көпір güllerden Мен сені ғұмырым бойына Ашықлап барырмын жерлерден Үзілсе барасы yolların
ашқанна бір кімді кірілмес араға хәсретне бүлләр біз иккіге шет ятлар тұсалса яраға мен сені ғұмырым бойына ашықлап барырмын жиллерден үзілсе барасы юарың үрірмін мен көпір гүллерден Бу бармы ул гел тигез шатлык бар тормышта кайгы бар ал кояш булып мин балкырмын күгеңне капаласа булытлар мин сине гомерем буена ышыклап барырмын җилләрдән үзелсә барасы юарың үрермен мин гүлләрдән мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән үзелсә барасы юарың үрермен мин күпер гүлләрдән үзелсә барасы юарың үрермен мин күпер гүлләрдән үрермен мин күпер гүлләрдән Аскар Усманов Киерами Сәймәт сүзләренә язылган "Син минем җанымның яртысы" җырын башкарганы өчен Айдар Галимов Алтын Барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны тәбрикләү өчен сәхнәгә Татнефтепродукт холдинг ширкәтенең финанс директоры Валиев Альберт Шагиевичны чакырабыз. Уфа Казан арасында иң күп йөрүче кеше ул безнең Айдар Галимов. Айдар, юлда йөргәндә ягулыкка Татнефтепродукт автозаправочный станцияларын кирсәгез, сезнең машинагыз һәр вакытта көйле булыр, юлларыгыз җайлы булыр, алтын барысларыгыз ишле булыр. Беш еллык юбилейна багышланган Татар җыры фестиваленең 5нче көне дә артта калды. Тагын бер фестиваль тарихта. Ул үзенчәлекле булды әлбәттә. Һәр елдагыча үзенчәлекле җырлар, катнашучылар, бәйрәм хисе, бәйрәм төсе. Аллаһка шөкер, алда бик күп еллар көтсен татар җырын. Әлбәттә, мин бу фестивальдә "Син минем җанымның яртысы" җыры белән лауреат буларак, мин теләгем бер барлык караучы дусларыма, телевизор караучы дусларыма бу тормышта "Син минем җанымның яртысы" дип әйтерлек кешегезне табырга язсын. Күрешергә яңа җырлар белән, яңа бәйрәмнәрдә генә күрешергә язсын. Мин сезне яратам. Бүгенге фестивалебезне җөмһүриятебезнең әүкатьле кешеләре дә тамаша кыла. Менә алар Татарстан дәүләт советы рәисе Мухаммедшин Фәрит Хайруллович. Һәм шулай ук Татарстан Җөмһүрияте премьер-министрының беренче урынбасары Муратов Рауль Фатихович. Татарстан Җөмһүриятенең премьер-министры урынбасары Вәлиева Зилә Рәхимҗан кызы. Сезнең алкышларыгыз. Бик популяр кеше булыр өчен җырларга һәм җырларга кирәк икәнен белдек.
Мин менә алсудан бәхетле булу өчен Алтын Барс премиясына лайык булуда җитә дип уйлыйм. Каралем, әмәне исемеңне әйтүгә зал дәррәү кул чаба башлар өчен нәрсә булырга тиеш икән? Нәрсә түгел, кем булырга кирәк дип әйтмәкче. Менә эстрадабызга үзенең җыр моңын сөю хисләренә шырнап алып кергән фестивалебез лауреаты Хания Фәрхи булырга кирәк. Хания Фәрхи! Kara günler Karalık ırgat elep karadı Gün karaldı küngel karalmadı Bu dünyada suyu var ale Minim meleğim Bәхетле şağım Yanlarımda süyen yar ele Şeşillerimni kurtaradı kaygı darağı Kaygı uzdu şeşiller ağarmadı Bu dünyada suyu var ale Minem meleğim Bәхетле şağım Yanlarımda süyen yar ele Haniye Fərxi! Rəhmət.
Урал Рашидов кие Марат Кабиров сүзләренә иҗат ителгән бу дөньяда сөю бар әле җыры башкарганы өчен Хания Фәрхи Алтын Барс халыкара премиясе белән бүләкләнә. Җырчыны котлар өчен сәхнәгә фестивалебезнең генераль спонсоры Укртатнафта Транснациональ нефть компаниясе идарәсенең председатель урынбасары Богданов Владимир Павловичны чакырабыз. Дорогие друзья, мы сегодня чествуем не просто лауреатов фестиваля, мы чествуем лауреатов 5-го юбилейного фестиваля. Поэтому сегодня и юбилей Укртатнафты, и юбилей татарской песни, фестиваля татарской песни слились воедино. И мне особенно приятно сегодня вручить от имени наблюдательного совета транснациональной финансово-промышленной компании нефтяной «Укртатнафта», которую возглавляет первый вице-премьер Республики Татарстан Муратов Равиль Фатыхович, и символ лауреата фестиваля, и памятный подарок мэтру эстрады Республики Татарстан, уважаемый Хание Ханум. Спасибо огромное, рахмат. Менә шулай көткән көн килеп тә җитә, үтеп тә китә. Бик шатмын бүген дә шушы Татар җыры фестивалендә җырымның яңгыравына. Бүген бик күп сюрпризлар булды. Һәм теләр идем киләчәктә дә көтелмәгән халыкка безнең җырларыбыз бүләк булып барсын. Мин бәхетлемен. Бергә булыйк. Татар җыры яңгырый икән, димәк, татар милләте бар исән. Рахмет. Кызлар, килегез әле. Менә кемгә ничектер? Ләкин Хания Фәрхи чыгып сәхнәдә җырлый башлауга минем күз алдыма Әлдермеш авылы килә дә баса. Нишләтәсең инде, менә берничә хәлем юк. Карагыз әле, Әлдермеш дигәннән Әлдермештән Әлмәндәр. Сез бит әлеге спектакльдә Әлмәндәр картның оныгын уйнадыгыз. Менә шулай булгач, 100 яшәр карт яшенә җитәр өчен нәрсә эшләргә кирәген сездән дә яхшырак белүче юктыр. Спонсорыбыз булган Майский дәүләт униятар оешмасында үстерелгән витаминлы җиләк җимеш белән тукланырга, сезнең өчен заман технологиясе булган Рифель яисә Таланит стоматологик клиникларында һәр даим тешләрне тикшертеп торырга кирәк һәм елмаерга оялмаска кирәк. Позит ширкәте җитештергән 21 гасыр холодильникларында сакларга кирәк. Нәрсә, тешләрнеме? Юк инде. Авыл хуҗалыгы техникасы өчен запас частьләр җитештерүче Сельхознап оешмасы ярдәмендә үстерелгән яшелчәләрне дим. Мин сездән моның хәтле акыллы сүзләр көтмәгән идем. Андый сүзләрне әле син бездән генә түгел, фестивалебезнең дуслары булган 105 FM ешлыгында эшләүче Татар радиосы белән 106.8 FM дулкынында сөйләүче Европа Плюс радиостанцияләрендә ишетәләсез. Бүген макталасы җырчылар макталды. Шимиткәләп алулар да булды. Хәзер чыгачак җырчыбызга да 16 елга сузылган җырлы гомер эчендә төрлесеннән ишетергә туры килгән. Ләкин миңа калса, аның бер юлы менә 3 кешенең сәхнәдән үз исемен кычкырганын ишеткәне булмагандыр әле. Әйдә, кот итеп кычкырабыз. Göklerde ışak güvercin sanarın ezelim iken Elle ilge şu büyükten tanışırlık dilim iken Göklerdeki güvercin baygı hasret görmesin
Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Kuklerdeki kugarışın Aygı hasret sürmesin Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Göklerde ışak kugarşin Kukta irkeli kurrasın Eller jirine şul biyikten Kedim iken kurrasın Kuklerdeki kugarşin Aygı hasret kurmesin Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Kuklerdeki kugarşin Aygı hasret kurmesin Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Göklerde ışak kugarşin Kenarını ezili iken Dünyalar tanış bulsun deyip Tilekler dilim iken Göklerdeki kugarşin Aygı hasret kurmesin Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Göklerdeki kugarşin Aygı hasret kurmesin Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Kuklerdeki kugarşin Aygı hasret kurmesin Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Kuklerdeki kugarşin Aygı hasret kurmesin Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Mehabette yanıgan yürek Sağıştan sürülmesin Salavat Fethedinov şeşeklerini alıp bitir. İndi salavat. Rahmat. Nazife Yapparova ki hem sözlerine icat etilgen Kugarşin jürüşün Salavat Altın Bars Halkara Premiyası bilen buleklenen. Jürüşünü tebrikler için sahnede Karsar Avtosalonu General Direktörü Abrarov Ramiz Halil ulun çakırabız. Dostlar, birinchiden butun jamiyat isminden bu jingo bilan qutlaymiz Salavatni. Salavat, agar siz bizning Karsar avtosaloni mashinalarida chiqish yasasangiz avtokroslarda jingus jir sahnasindagina tugul butun dunyo chempionatlarida avtokroslarda gil birinchi o'rinni olar edingiz. Mana bu oltin bar sizga shu tilaklarda yordam etsin. Qolgan bütün avtokroslarda birinchi o'rinlarni kutib qolamiz. Qadrli do'stlar, Tatar Jiri 2004 Xalqaro televizion estrada festivalining so'nggi yubiley kishida oxirina yaqinlashdi. Яңа yılda яңа isimler, яңа jırlar doğar. Lakin uzgan yılның iң popüler hitlari her vakit yüreklerini jilkindirip durur. Hürmetli tamaşaçılarımız da onlarını bugün de yaratıp karşı alırlar. Tatar jiri şatlık bulup kirsin, hıyaş bulup kunsun yüzlerge. Hazır sizning kuchli olqishlar ostida bugungi festivalda qatnashgan jirchilarni qabat sahnaga chaqiramiz.
Безне хаман Юллар йөртә Офыкларга таба илтә Бураннарда жыр сузылса, жанға жылы. Юлдашында юлдаш булыр, мехнетлерден саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар жыры. Юлдаш якта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар жыры. Yüreklerden yüreklerge Ümitlerden ümitlerge Şeyrep yata şeşekli, yaşam karı. Her köylüge barıp jitip, tatar halkım birdem itip. Jırlı gayda bizning tatar jırım. Her köngülge barıp jitip, Tatar halkın birdem itip Jarlı gayda bizning tatar jırım Jarlı gayda bizning tatar jırım Қадірлі достар, бұйылғы фестивалінің юбилей кешілерінде костюмдар бойынша художник Надежда Аюпова. Биюлерді сахнаға Айрат һәм Лилия Багаутдиновлар қойды. Сценарий авторы Фәниз Жиханша, сәхнәгә куючы режиссер Россиянең халык артисты Илдар